Безнең артта безнең палаткалар яшәгән палаткалар, каршыбызда Җамаратка һәм Әл-Харам мәчетенә илтә торган юл. Сул яктан булган юл, анда укта күрсәтелгән, монда күренәме юк микән? Монда керәбез, менә теге якта күрсәтелгән юл юк дип. Җамаратка барганда без әлеге туннель аша керәбез, барабыз һәм кайтканда әлеге туннель аша кайтачакбыз. Бар нәрсә уйланган, каршы якка чыкмыйсыз, каршыга сезгә бер кеше дә килмәячәк, тапталачакбыз, изеләчәкбез икән дип борчыласы юк. Әгәр дә гүжләп торган тавыш ишетсәгез, белегез, бу андагы вентиляторлар, бик көчле вентилятор, эссе дә түгел, рәхәтләнеп, күләгәдә, җиләздә генә иншалла барачаксыз Җамаратка таш атырга. Менә монда безнең урнашкан менә палаткалар. Әйткәнемчә, менә безнең артыбызда, алдагы зонада монда Рәсәй хаҗилары яши торган урын.